Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тарафыннан гамәлгә куелган Милли мультфест республика балалар кинофестиваленең 4нче зона туры узды. Моңа кадәр зональ турлар Буа, Зәй, Актанышта булды. Теманың дәвамы алдагы язмада. Казанның Мир кинотеатрында конкурс финалына чыккан 14 анимацион фильм, 6 кыска метражлы фильм, 7 компьютер уены жюри хөкеменә тәкъдим ителде. Кинофестивальнең төп максаты татар телен саклау, анимацион кыска метражлы уен фильмнары һәм компьютер уеннары ярдәмендә балаларның рухи, интеллектуаль һәм иҗади өлкәсен баетуга ярдәм итү. Безнең бүген зональ этапларның финалы. Гомумән безнең республика бик шундай җиң сызганып, матур итеп тырышып, шундай матур иҗат җимешләребезгә тәкъдим итте. Шундай сөенечле. Гомумән республикада бу инде мондый пластны күтәрү үзенә күрә бер зур вакыйга. Һәм минем бик зур теләгем бу дәвамлы булсын ул. Ел саен уздырыла торган матур конкурс фестиваль булырга тиеш. Һәм менә шушы максатны без бүгенге көндә тормышка ашырабыз. Бигрәк тә инде балалар шундай теләп эшләгәч, әлбәттә бу эшне туктатырга кирәкми. Казан арты Арча төбәге укучылары төрле илкүләм халыкара фестивальләрдә катнашырга өлгергәннәр инде. Бу юлы алар Туфан Миңнуллин истәлекләренә багышланган Нәсел җибе фильмын тәкъдим итте. Соңгы арада без шулай ук кино юнәлешендә дә үзебезне сынарга булдык. Һәм инде берничә ел рәттән без киноларда төшерәбез. Бу инде Туфан Миңнуллинның китапларындагы хатирәләренә нигезләнгән фильм. Һәм инде анда Туфан Миңнуллинның бала чагы исендә калган хатирәләре чыгыла. Питрәштән 6нчы һәм 3нче сыйныф укучылары Эт белән Пси исемле мультфильм төшергән. Шул мультфильм азагында алар уже дуслаштылар. Шулай ук сугыш чоры тематикасы да читтә калмаган. Шәҗәрә төзи башлаган идек без. Бабайлары белән кызыксынып киттеләр алар. Шулай Бөек Ватан сугышының чорын да без җанландырдык. Биектау укучылары әзерләгән эш беткәч уйнарга ярый анимацион фильмы бүгенге көнгә бик актуаль. Бу түгәрәктә пластилиннан мультфильмнар эшлибез. Үзебезнең мультфильмнарны башлангыч сыйныфларга, бакча балаларына күрсәтәбез. Балалар бик теләп йөриләр. Балалар көннәр буе телефонда утыралар. Эшләрен әзерләргә алар кич белән генә тотыналар. Габдулла Тукайның бу шигырендә бала бит инде иң беренче дәресен әзерли. Эш беткәч кенә дәресен әзерләп, тәмам иткәч кенә уйнарга урамга чыга. Лауреатлыкка дәгъва кылучылар исемлеге 1 апрельдә Татар кино сайтында урын ала. Шулай ук барлык хезмәтләр белән әлеге сайтtan танышырга, компьютер уеннарында кулланырга мөмкин. Без гаиләдә 3 бала, өчебезнең дә иң яратып уйный торган ул пазл уены. Минем кичкенәдән үк яратам инде пазлны. Һәм шуның өчен бу уенны пазлга багыштырасым килде. Бик зур кызыксыну уятты. Күп балалар анимация белән һәм компьютер уеннары белән шөгыльләнә. Һәм әгәр кызыксыну бар икән, димәк, анда районнарда үзләре дә уйларлар, без дә инде ярдәм итәрбез дип уйлыйм. Кинофестивальнең ябылу һәм лауреатларны бүләкләү тантанасы 23 апрельдә филармониядә уза. 1нче урынга 100 мең сум, 2нче урынга 70 мең, 3нче урынга 50 мең сум акчалата бүләк каралган. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.